Гөлшәшәк Галиева. Ғәззәбану. Мәхмүтне каршыларга Зариф үзе килде. Поезд әле туктап бетмәс борын ук ачык ишектән күренеп киткән Мәхмүтне тыны белән суырып алырдай булды. Күрештеләр. Мәфрүзә килмәдемени? Нишләп улы кешене сине җибәрде ул? Бик киләсие, үзем риза булмадым. Син Мәхмүтең яраткан ризыкларыңны пешерә тор. Кайткач бергәләп чәй эчәрбез дигәч кенә көчкә калдырдым үзен. Аннан ни бит? Мәхмүтенем, үзең белән генә тынычлап сөйләшәсем килде. Төнне үткәрә алмыйча да иза чиктем. Таңы да ата алмый азапланды минем шикелле. Тукталым әйтәм. Чыккан көе үз игеннәребезгә дә күз салырмын дип, өйдәгеләрнең берсенә дә сиздермичә генә чыгып киттем. Таңны юлда каршыладым. Зариф башта бик озак никтер тыйыла алмыйча сөйләде дә сөйләде. Без бит туа-тумыштан авыл балалары. Әллә нинди сихри төсләргә кереп, алсуланып таң атуларын кай урыннардан гына күрмәдек. Бүген дә Алланың рәхмәте онытылып күзәттем. Беренче тапкыр күрәммени. Башта астан, бик ерактан гына нурларын сузгалап, ялындырып кына кояш үзе дә күренә башлады. Күктәге айы да югалып өлгермәгән әле. Миңа бүген айыбыз барча тереклек хуҗасы Галиҗәнәп кояшка булай дип әйтәсеман тоелды. Чыксаң чык инде, нигә шул кадәр ялындырып көттерәсең? Мондый тоныкланган мескен хәлемдә инсаннарыма бик үк күренәсем килми. Иң матур, нурлы вә тулы чакларымда да алар миңа карап, күбрәк моңланырга, узган гомерләрен, яшьлекләрен өзелеп сагынырга хирыслар. Ә мәхәббәт шарабыннан исергән гашыйк җаннар миңа карап хыял диңгезләрендә парлы аккышларда йөзәләр. Әле минем беләсең килсә, бик серле булып, яңа туып кына килгән көннәрем дә була бит. Менә шул чакта янә миңа карап, яше вә карты сине дә, мине дә дөньяга яраткан бердән-бер Раббыбызга ялвара башлый. Яшьрәкләре ай күрдем аман белән, авызым тулсын иман белән. Бу аемда үтсә иде бәхет тулы көннәр белән дисә, өлкәннәре ай күрдем аман белән, авызым тулсын иман белән. Шушы айларда вафат булсам, үткәр Ходам иман белән ди. Беләсең микән син, кояш, күпме шагыйрьләр миңа карап шигырь вә җырлар яза. Әйе, ул көнге аебыз нәкъ менә шулай дип әйтәдер сыман тоелды миңа. Җыр дигәннән халыкның үзе чыгарган берсеннән берсе моңлы җырлары вә шаян такмаклары минем кодам әйтмешли дашурты. Бүген шуларның берсен дөнья бәһәсе мәрхүм дустым Газимҗанны, әтиеңне сагынып җырлыйм әле. Ай яктысы якты дисең, көн яктысы күк түгел, башка дуслар да юк түгел, ләкин синең күк түгел. Язмыш диген инде. Ул да ачлыктан шешенеп беткән хәлендә дә бер Худайына ялынды. Гомер сорап дисеңме? Юк, һич юк. Без китергән ризыкны да кабарга теләмәде. Ачлыгына бирешмәс иемәле. Сагыш бетерә мине. Тизрәк карчыгым янәшәсенә илтсене ул мине диде. Аш үлемнән алып калалсак та, сагышына дәва бирә алмадык. Ахыр чиктә сезне өйләндереп, йортына ям бирергә өметләнде. Шушы мәшәкатьләрне өстеңә алып, сукыр ишәгең шартлаганда да түзеп йөрәле син. Бала өчен ата-ана шулай инде ул. Ни хәл итәсең? Менә сине дә борчып алдым, гафу ит. Урыны җәннәттә булсын. Кабере читтә калса да, үз теләгенә иреште. Әниең белән барыбер бергә ул. Сезнең өчен дә рухы шаттыр, иншалла. Без аңа дугада Раббыбыз кабул итә күрсен. Рәхмәт, Зариф абый. Әтине шулай сагынып искә алуыңа Аллаһының рәхмәтләре яусын. Кичә Гөлсем апай белән зиярат кылдык үзен. Мәчеткә дә садака илттек, шөкер. Мәхмүт туган, син минем берни дә сорашмыйча әкият сатып, Хафизым әйтмешли, эләштит сатып кайтуымның сәбәпләрен сизәсең микән? Мин бик рәхәтләнеп тыңлап кайттым әле, Зариф абый. Ниндидер сәбәпләр эзләп тормадым. Юкка гына Кышкар мәдрәсәсендә укымагансыңдыр. Нишләп син, Зариф абый, дин юлыннан китмәдең икән? Ул мәдрәсәдә бары бер генә ел укып калдым шул. Кинәт кенә әни авырып китте дә, укуны туктатырга туры килде. Аннары шул калудан калынды инде. Бер генә ел укысам да, ул мәдрәсә шактый күпне бирде миңа. Остазларым бер дигән кешеләр еш ул. Аннары сүзен икенчегә борды. Менә нәрсә, балакаем,
Күрешү белән Нургалием турында сорашмавымның сәбәбе бер генә. Күңелсез хәбәрләрне ишетүемнең ничек тә вакытын сузу. Сорашмыйча да булмый. Кайттымы Кариякә дигән кеше? Зәкия дә күрдеме аны? Ниһаять, нинди хәбәрләр бар, Мәхмүтҗан? Менә хәзер аңладым. Чыннан да Зәкиягә таныш кеше булып чыкты ул. Мәхмүт, син миңа зинһар ничек бар шулай сөйлә. Мин беразын болай да ишетеп, җанымны кая куярга белми йөрим. Чын дөреслекне ничек кенә авыр булмасын мин ишетергә белергә тиеш. Әйе, Зариф абый. Ничек кенә әйтергә инде дип борчылып кайта идем үзем дә. Хәзер мин сиңа нәкъ үзең сораганча, ничек бар, шулай сөйләргә тырышырмын. Кибетләрен ачмаганнар әле. Аларны дәүләтнеке итәчәкләр дигән сүзләр йөри ди. Бик зур хосусый милекләрне дәүләтнеке итү өчен хуҗаларыннан тартып ала башлаганнар икән. Лукман абыйларның кайда икәнлеген беркем дә белми диде. Алар бит икесе дә килешүләре буенча Кытайга товар алырга барырга тиешләр иде. Шунда киткәннәрдер дип кенә җавап биргәннәр. Кариякә белешкән, икесе дә шул чыгып китүдән өйгә кайтмаганнар. Өйдәгеләргә бер җирдән дә бер хәбәр дә килмәгән диде. Гомумән, хәбәрсез югалганнар булып чыга. Маһира апалар зур борчуда. Әнисе урын өстендә сырхаулап ук киткән диде. Аларга хәзергә хат язмасыннар. Иң яхшысы Зәкия белән Гөлсем апай аркылы элемтәдә булырлар диде. Менә сиңа җиткерәсе бөтен хәбәр шушы, Зариф абый. Эй, Ходаям, малларын гына түгел, инде башларын да ашадылар микәнни? Шулайрак килеп чыга түгелме соң, Мәхмүт? Маһирәләрдә кызганыч. Күп мөмкинлекләре яна. Лукманнан башка ничек яшәр алар? Иң булдыклы, иң сәләтле татарларны күрә алмауның тагын бер чарасы түгел микән әле бу? Я булмаса, басмачылар дип аталган үзбәкләрне тармар итәргә җибәрелгән татар хәрбиләренең залимлекләре өчен үзбәкләр тарафыннан үч алуның бер төре түгел микән? Урыс безне, татарларны гомергә күрә алмады. Әле безне үзбәкләр сыйдырайы, анда Лукман шикелле татарлар шактый дигәне Нургали абыеңда. Тикмәгә генә моннан да ераккарак китәргә туры килмәгәе әле димәгән икән Нурисламга. Менә Лукманның шул сүзләреннән соң баласын тизрәк алып китү ягын караганда инде Нурислам. Безгә нишләргә хәзер? Нишләргә? Карап торган бердән бер улыбызны 22 яшендә югалта калсак, ничек түзәр бу йөрәк? Зөлкамалым булай да бөтенләй бетереште бит инде. Төшемә керде диде, өзелепләр китә. Төшендә сөйләми үзе. Кем ана йөрәге сизгән булып чыга бит, Мәхмүт җаным. Без дә китсәк, 2 бала белән Гәззәбануыбыз нишләр? Мәхмүт, зиреклеккә җитеп киләбез. Беразга туктыйк әле шунда. Нургалиемнең иң яраткан аланында туйганчы эшемне бушатканчы бер тәгәрәп җыламасам, үземнекеләргә күренер хәлем калмас шикелле. Әйе, Зариф абый, дөрес әйтәсең. Анда җиләс тә, һавасы да бөтенләй башка. Агачлар арасында күләгәдә әзрәк ял итеп алсаң начар булмас. Агарып та киттең. Төшәргә булышыммы? Юк, гынем, үзем төшәм. Шөкер, үтте шикелле. Ни булды, Зариф абый? Менә шушында ширемгә ятып тора әле дип, тиз генә баш астына үзенең пиджагын салды Мәхмүт. Бая нидер йөрәгемне бик каты авырттырып чәнчеп куйды. Менә шул хәлемне алды да инде. Бердә булай булганы юк әле. Хәерлегә булсын. Мәхмүт, тарантас башында бер шешә булыр. Шуңа тутырып, мондагы чишмәдән су алып кил әле. Ул чишмәне беләсеңме? Беләм, якын гына ул. Син, Зариф абый, тыныч кына ятып тор дип, Мәхмүт атлы йөгерә китеп барды. Зариф суны башта йотлыга эчте. Калганы белән битен кулын юды да, иркен итеп сулыш алырга тырышып киерелеп куйды. Рәхмәт сиңа, агайны, тәки хәл керттең үземә. Инде кузгалсак та була. Шулайда юлга тагын бер шешә су алыйк әле. Бу чишмәнең суы үзенә бер төрле тәмле. Салкынлыгын кара син аның, шифалыгын әйткәндә юк инде. Бүген көннең артык эссе берку булуы да ярамады бугай. Шунда итеп китереп кысты йөрәк дигәнең. Ышкына микән дип торам, котымышты. Сиздем мин аны, Зариф абый. Үзем дә куркып калдым. Тагын әзрәк ятып тормыйсыңмы соң? Өйдә минекеләр дә синең мәфрүзәңдә көтәдер. Ипләп кенә кузгалып карыйк әле. Зарифның капкадан кергән тавышын ишетүгә, өйдәгеләр атылышып чыктылар. Биби Җамал карчыкта өйдә генә көтеп аласы түгел, таягын җиккән дә баскыч төбенә чыгып баскан.
Иң алда Зөлкамал. Әтисе, Мәхмүт кайттымы? Нинди хәбәрләр алып кайтты? Кариякә дигән кеше килгәнме? Нургалиемнән нинди хәбәр бар дип сораулар яудырды. Эй хатыннар, җан кисәкләрем. Сез мине шәй эшерү, тәмле ризыклар белән сыйлау турында уйламыйсыз да ахры. Таң атканчы чыгып киткән кеше бит мин. Баш командирыбыз кайдасың, күренми. Әткәй җаным, самаварыбыз кайнап тора, бәлеш мичтә. Баш командир кашка белән бакча артындагы ширемлектә. Хәбәрләрең безне сөендерерлек булса, кулларыбызда күтәреп алып керербез үзеңне, дип кабалана ук башлады Гәззәбану. Тынычланыгыз, зинһар, бары да Аллага шөкер. Нургалиләр Кытайларына киткәннәр. Озаграк торырга туры килсә, борчылмасыннар, үзебез хәбәр итәрбез, көтсеннәр дигән. Көтәрбез боерган булса. 3 елдан артык көткәнне берничә айына гына түзмәскә, әйме карчык, дип әйтеп кенә өлгерде. Кинәт йөрәгенең кыса башлаганын тойды. Ничек тә сиздермәскә иде. Әнә бит ничек куаныштылар. Ниһаять бу сөенечле хәбәрдән Зөлкамалның да күзләре нурланып, битләре алсуланып китте. Ире дә берни булмагандай шаяртып куйды. Я, килен балакай, өстәл янына кайсыгыз күтәреп кертә инде мине? Бары да дәррәү көлеп җибәрделәр. Әлбәттә, үзем күтәрәм. Килен балакайың болайда бер Яруллинны күтәреп йөри. Икенче дәү Яруллинны гомерем буе күтәреп йөрергә дә риза мин. Үзем күтәрмәгә калмасам, Аллам сакласын. Ул да булмады, тирә-юнне нурга күмеп, Җәмилә килеп керде. Аны тиз генә Хафизны алмага җибәрделәр. Малай бабасын күреп куанса да, шатлыгын сиздермәде. Иртәдән бирле үзенең үпкәләп йөрүен әйтми кала алмады. Һәр вакыттагыча бабайының кочагына да атылмады. Бабай, үзең китеп балгансың, миңа әйтмичә. Минем баласы килгәнне белдең иш. Ялал дидең иш. Мәхмүт абый кайттымы? Кашкай көтә. Бүген бигләгесе, су кыйнасы килә аның, алал белән минем дә. Эй, улым, үпкәләмә инде, гафу ит. Шулайрак килеп чыкты шул. Үзем нишләптер йоклый алмадым. Сине төн уртасында уятырга жәлләдем. Бар, Мәхмүт абыйларыңны чакырып чык хәзер. Әнә әниең мичтән бәлештә чыгара. Икесе дә керсеннәр. Малай бик шатланып риза булды. Бабасына булган үпкәсе дә әйтерсең лә җилгә очты. Мәфрүзә апаңа чәй эчәргә үзем керермен дигән идем дә, сезнең янга ашыктым. Җәмиләнең Хафиз белән бергә керәсе килеп торып басуга, юк, үзем генә киләм, малай шалай белән йөлмә, дип барысын да шаккаттырып, Җәмиләгә төрттөреп тә куйды. Бабай, бәлешнең авызын ачмый тол, яме, дип тә кисәтә бит әле. Шушы кечкенә бала шулай үзенә ошамаган нәрсәләрне күңеленә салып куяр дип кем уйлаган? Үскәч кем булыр икән безнең Хафиз, дип соклануын белдерде Гәззәбану. Балалармы? Бала күңеле кадәр нечкә күңел ул зурларда, ай-һай. Менә ни өчен балалар белән бик сак булырга кирәк, диде Зариф. Безнең әткәй бик яхшы укытучы булыр иде дип еш кына уйланып куям мин. Бик масаеп кына китмәсен инде Хафизыбыз, диде әнисе. Гомер аккан сулар кебек дигәндәй, көннәре дә гаҗәеп тиз үтә тора. Көннәре генәме? Ни кадәр сагыш, кадерлеңне тилмереп көтү газаплары белән булса да, айлары да берсен-берсе куа диярсең. Инде урып җыю эшләре дә тәмамланып килә. Тик Нургалидән генә бер хәбәр дә юк. Көннәрнең кояшлы, коры торуы аркасында ашлыкның бер бөртеге дә югалмады. Уңыш искиткеч мул булды. Инде Гәззәбану да күзгә күренеп тулыланып килә. Ул тагы да матурайды. Аның һәр хәрәкәте, кайда гына булмасын, үз-үзен тотуы, елмайып сөйләшүләре илаһи бер гүзәллек белән төрелеп бара. Хатын-кызлар аны күреп, һәрберсе үзенчә соклана. Карале, Гәззәбану бу корсагын тагында матур күтәрә. Әле Нургалие дә янында булса, гел очып кына йөрер идиләр. Сүзне төрлечә сөйләүчеләр дә табыла. Әнә берсе. Бер көнне Фатих Гәззәбануны очратып, аннан күзендә ала алмыйча Хәнифкә сөйли икән. Корсагы да бар диләр, бер баласы янында, икенчесе карынында дигәндәй, кайниш белән нинди зур хуҗалыкта яши. Башы эштән чыкмыйдыр. Әле кендегә бисе булырга да өйрәнеп йөридеме тагы? Гаҗәп бит. Ә үзе һаман чибәрләнә, нурлана гына бара. Тагын күз алдымнан китмәс инде дип әйтә ди. Хәниф,
Жәлләп тә куйдым Фатихны. Барыбер сиңа булмый бит инде ул. Тот та өйлән, сиңа любой кыз килә бит. Йөрмә булай. Булмастайга күзеңне кыздырып дип әйттем әле дип сөйләгәнди. Бер көнне ашыгып кына Нурислам килеп керде. Зарифның атларга башак әзерләгәнен белгәч, ашыгып абзарга китте. Зариф абый, менә хәзер генә Зәкиянең тагын бер хаты килде. Үзенең хаты эчендә сезгә дигәне дә бар. Мәгез дип хатны күршесенә бирде. Кинәт кенә әйтелгән бу хәбәрдән Зариф каушабрак калды. Үзең укыгансыңдыр инде дип курку катыш сорап куйды. Кулларын алъяпкыч итәгенә сөрткәләп, әгүзе бисмилласын укыды да, «Жүнле хәбәр бир Ходаем» дип, ниһаять хатны кулына алып, эчтән генә укый башлады. Хат кыска язылган, әмма язган кадәресе бары да күңелгә ятышлы. Матур яза. Укымышлының укымышлы инде. Әйдә, кычкырып та укыйм әле. Хөрмәтле вә гыйззәтле газизләрдән газизем әткәй-әнкәй. Сезгә сагынып, бик сагынып сәлам язам. Шулай ук Гәззәбану белән Хафиз сөйдергеч битиемә дә сәламнәремне ирештерсәгез ие. Безнең хәлләр һаман да шул бер көе билгесез. Әниемнең сәламәтлеге бик какшады. Биргән даваларыбызның да ярдәме аз. Үзем эшләп торам әле биргәненә шөкер. Әткәй, сезнең арагызда үткән җаным вә күңелемне байыткан матур әкияти көннәремнең һәр сәгатен генә түгел, минутларында сагынып яшим. Миңа күрсәткән ихлас хөрмәтләрегез һәм мине үз балагыздай кабул итеп алуыгыз өчен рәхмәтләрем чиксез сезгә. Сезләрнең барчагызның да Аллаһы Тәгаләнең һәр даим рәхмәтендә булуын телибез. Әткәй, ни генә булса да, өмет белән яшәргә язсайы, өметебезне югалтмыйк әле. Әнкәйне сакларга тырышыгыз инде. Төшләремә борчылып кергәли башлады. Хафизга иптәшкә Ходай кушып, тагын бер сабый туса, әнкәйнең ярдәме аеруча кирәк булачак. Без аның бик бәхетле әби булуын телибез. Гәззәбануга җиңеллек, сабырлык бирсен Раббым. Амин. Әткәй, борчый димәсәгез, сезгә бер гызырым бар. Җәмиләне безгә килергә үгетләп карагыз әле. Без чакырганда әнисе Зөләйха апа риза булмаган ие. Икесе бергә бөтенләйгә килсәләр, безгә бигрәк тә яхшы булыр ие. Бүлмәләр дә, урын җирдә җитәрлек. Зөләйха апага да эш табылыр. Ул баланы укытып, кеше итә алсам, Аллаһым каршында бер саваплы эшем булыр ие дип уйлыйм. Ярый. Хушыгыз. Таза сау яшәгез. Мин җибәргән юл белән хәбәрегезне белдереп, җавап яза алсагыз, бик шатланырык. Биби Җамал әбекәй белән Гыйззелбанат апага да сәлам җибәрәм. Менә шулай күрше. Әллә ни сөенерлек хәбәрләр булмаса да, ике арабызда элемтәнең ялгануы бик һәйбәт. Рәхмәт Зәкиягә. Сиңа язылган хатында ниләр барсың, Нурислам? Эшкә урнашасы кибетендә Маһирәнең киңәше белән бөтенләй күренмәгән. Кибет дәүләтнеке булып эшли башлаган. Сатучыларның күбесе яңа кешеләр икән. Зәкия элеккеге эшләгән тегү әртилендә эшли башлаган. Зөмәрә йортында ялгыз яшәп ята икән. Ышанычлы гына үз якларыбыздан килгән берәр кыз булса, бик теләп фатирга кертерим дип язган. Кари әкә аңа Маһирәләрдә бик күренеп йөрергә кушмаган. Маһирә үзе дә шундыйрак фикердә бугай. Шулайрак аңладым. Исламгалине бик сорашкан Маһирә. Саҗидәнең күкрәгенә сөт төшеп, баланы үзе имезә башлаганын белгәч, исе акылы китеп, бәхетне бирим дисә бирә бит ул Ходай. Үзе теләгән кешесенә учлап та, кулачлап та бирә диген. Инде ул бәхетне кире алам дисә, анысы да үз иркендә дип елап та алды Маһирә апа дип язган. Барында сабыр гына тыңлаган Зариф, авыр сулап, әйе, Зөлкамал апаң белән без дә кызганабыз аны. Ичмаса бала тапкан булса, баласы белән юаныр ие. Инде анасы да ташлап китсә нишләр ул Маһирә? Әле без монда барыбыз бергә дигәндәй, борчуларны да, дөнья мәшәкатьләрен дә бергә күтәрәбез, шөкер Худайга. Ялгызлыктан үзең сакла диде. Нурисламны озаткач, өйгә ашыкты Зариф. Гәззәбану кызым, Маһирәдән хат бар. Эй, рәхмәт төшкере, иренем кычытканы яны, хат укырга булган икән. Үзең укыдыңмы әле, әткәй? Укыдым, кызым, укыдым. Әнкәйең дә ишетсен ие, кайдасың үзе, күренми. Келәттә Коръән укый ул. Өйдә бик бер күп бит. Әйдә, әткәй, хатны да шунда гына укыйк әле. Хатны Гәззәбану укыды.
Хатның башыннан ахырына кадәр тагын акты Зөлкамалның күз яшьләре. Каян килә дигән син аларны, бер туктаусыз. Тагын бер кат ашыкмыйча гына укы әле кызым, диде Зариф. Тагын укыды Газзабану. Мин үзем абзарда 2 кат укыдым. Менә тагын 2 кат тыңладым. Әмма Нургалиемнең үз хатларына, үз сүзләрен ишетүгә сусавым басылмады. Маһирәнең Җәмиләне әнисе белән бергә үзләренә чакыруын өчесе дә хупладылар. Өйлә намазыннан соң Маһирәгә бөтен яңалыкларны әйтеп, бик җылы хат яздылар. Зөләйха белән сөйләшеп, китәргә риза булган тәкъдирдә барлык юл мәшәкатьләренә үзебез ярдәм итәрбез дип яздылар. Шунда Хафиз: «Кунак апайга миннән дә сәлам языгыз, үзе миңа сәлам әйткән ич», диде. Сейделгеш битие дигәне ошамады. Алай дип бәбигә генә әйтәләр бит, дип ирнен турсайтып куйды. Соңгы күрешү. Сентябрьнең соңгы көннәре. Бу елның көзе дә җәйеннән аерылырга теләмичә үзенекен итә. Әбиләр әле киләсе айда да дәвам итәр диләр. Вакытын белеп кенә җылы яңгыры явып китә. Искән җилләре дә җылы, җанга рәхәт. Йорт сайын диярлек амбары, келәтләре тулы ашлык. Тик Нургалидән генә бер хәбәр дә юк. Маллар көтүдә. Тегермән елгасы тулы аппак казлар йөзә. Көекнең аның казлары да һәммәсе диярлек ак төстә. Крәннәре бик сирәк. Һәр хуҗалыкның казларында аерым тамга. Тамга төсләрен санап та бетерерлек түгел. Ишле булып йөзгән чакларында озаграк карап торсаң үзе бер мөгъҗиза. Әйтерсеңлә каз болытлары өстенә кемдер төрле чәчкәләр сипкән. Казлар сыртларындагы чәчкәләрен югалтмаска тырышып, чума-чума йөзәләр. Шунысы гаҗәп, казларның һәр аерым гаиләсе читләрне үзләренә якын җибәрмәс өчен ниләр генә кыланмыйлар, хәтта усалланалар. Үрдәкләр тирән елга кирәк дип сайланып йөрмиләр. Аларга өйгә якынрак инеш тә җитә. Бераз чумгалап, чайканып алуга, яна бүксәләрен тутырганчы ашарга кире өйгә кайтасы бар бит. Үрдәкләрнең бу гадәтләрен Хафизга әбисе булай аңлаткан. Алар бүксәләре тулганчы ашыйлар да, алпан-тилпән килеп тезелеп су буена китәләр. Шунда берсе: «Бак, без ашадыкмы соң әле?» дип сорый ди. Калганнары уянып киткәндәй булып: «Бак, юк», дип бакылдашып, ашаган җирләренә кире борылып менәләр ди. Хафиз бик ошаткан әбисенең бу әкиятен. «Менә шуңа күлә симез бит алал әби, имә?» дип көлгәндә көлгән. Мондый матур көннәргә кашка да бик шат. Юырткалап йөрүдән кушаяклап чабуга күчә. Бабасының Хафизны атландырганына да канәгать. Төрлечә итеп кешнәргә ярата. Инде Хафиз кулыннан тәмле күчтәнәчләр дә эләксә, малайның битләрен үк ялап куя. Бөтен җирдә көзге матурлык. Көннәр җылы, кояшлы булып торса да, табигать үзенекен итә. Агачлар саргайган яфракларын салмак кына коялар. Бу табигый үзгәреш агачның үзенә дә, коелып барган яфракларына да ниндидер моңсулык бирә кебек. Хәсрәтле вә сагышлы кешеләргә әйтәсе дә юк инде. Менә шундый көзге иртәләрнең берсендә төшендә Нургалиен күреп уянып китте Газзабану. Ник уяндым соң дип ачыргаланып елап та җибәрде. Бу үзәк өзгеч тавышны ишетеп: «Балам, ни булды? Ник җылыйсың?» дип Зариф атылып керде. «Әткәй җаным, Нургалине төшемдә күрдем. Ул каядыр китәргә ашыга икән. Үзе миңа таба кулларын суза. Сүзе юк, мин аны сүзсез дә аңлыйм шикелле. Әйдә минем белән бергә китик дип әйтә төсле. Мин шатланып, хәзер дип аңа таба ашыгам икән. Инде кулларыбыз тоташа дигәндә генә уянып киттем бит. Ник уяндым мин, әткәй? Никләргә генә уяндым соң? Киштән тилмерепләр сораганыйм үзеннән. Ишмаса бүген төшемә генә кереп булса да миңа күрен, зинһар дип. Ишеткән бит җан кисәгем, ишеткән. Мин уянганыма үкенеп җылыйм, әткәй. Үзе юк та юк инде. Төшләремдә генә булса да бер күреп калсам, йөрәгемә аз булса да ял булыр иде дип ни теләдем. Әткәй, аның матурлыкларын күрсәң, син югыйң шул анда. Шул затлы киемнәреннән бөтен җире ялт иткән. Ул да шул кадәр сагынган. Сүз белән әйтмәсә дә, әллә каян күренеп тора. Гел елмаеп кына, якты нурлар сибеп тора торган Нургалием үтә моңсу, сагышлы,
моңсу түгел, әллә нинди кайгы катнаш моң иде аңарда. Үзе каядыр ашыга да. Ярый, кызым. Тынычлан инде. Үз карыныңда йөрткән нәни Нургалиебезне саклауда синең өстеңдә бит. Сез хәзер икегез бер җан. Үзең ничек борчылсаң, аны да шундый хәлгә куям дип уйла. Үпкәләтмәскә тырыш син аны. Менә хәзер дә әтиемә әйтәм, барыбер әйтәм мин сине дип ятадыр әле дип, үзенә авыр булса да шаярткан булып, киленен тынычландырырга тырышты Зариф. Кайнатасының көтмәгәндә балаларча шаяртуыннан Гәззәбану яшь аралаш булса да көлеп җибәрде. Пәйгамбәрләр акылы бардыр синдә, әткәй. Рәхмәт яусын. Әле дә ярый сез бар. Әнкәй белән сез булмасагыз, әллә кайчан саргаеп үлгән булыр идем инде мин. Алай димә, балакаем, алай димә. Беребезне дә сабырлыктан мәхрүм итмәсен Ходаем. Барыбыз да исән булыйк әле. Тынычлана төшкәч, Гәззәбану җәһәт кенә торып, битен күзен юды. Самаварын куеп җибәрде. Ташкенттан ни хәлләр бар икән? Маһирәгә кыска гына итеп хат языйм әле дип килеп кенә утырды. Кинәт карынында ниндидер бер хәрәкәт тойды. Нәкъ шул урынга кулын куеп тынып калды. Ишендә үзгәрешнең кабатлануын көтеп, тирән сулыш алырга да куркып утыруын дәвам итте Гәззәбану. Юк, башка кабатланмады. Туктале, нәрсә булай утырам? Гизелбанат апаның аппараты бар. Тыңлап карасын әле дип очардай булып остазына йөгерде. Бәхетенә анысы өйдә туры килде. Беренче авазын салырга вакыты җитә нәнинең дип инде кичә үк уйлаганым, диде киндек әбисе Гәззәбануны күрү белән. Тыңлый башлауга көлеп үк җибәрде Гизелбанат. Бик дөрес, вакыты җитүгә әнием миңа җан инде, йөрәгем дөпелди башлады дип кулы белән сиңа төртеп хәбәр иткән ул. Менә шулай күрше. Февральнең 22-23 көннәрендә туарга тиеш. Бирсен Ходаем дип сөендерде ул үзенең шәкертен. Кичә Мәфрүзәдә булдым. Аңарда да шул ук хәл. Бик куаныштылар. Бүген үз вакытың белән барып кайт син аның янына. Аппаратны ал. Башта үз колакларыңны сына. Аннары шушы атнада Аллаһы боерса, Гизза Ниса килене Сания бәбиләргә тиеш. Бергә барырбыз. Тудыруы катлаулырак булырга мөмкин, Аллага тапшырдык. Баласы аркылы ята. Көндә тикшереп торырга туры килә. Чыккан көе Саҗидәгә кирип чыгыйк әле бергәләп. Сөенечемне аның белән дә бүлешәсем килә. Ахиратым бит. Бу арада гына керә дә алмадым. Аның үзенең койрыгыбызга катты инде, Саҗидәне әйтәм. Әле үзе генәме? Тәскирәсенең дә кулын бәйләде. Булар килеп кергәндә, Саҗидә ләззәтләнеп, бөтен рәвешен китереп, бала имезеп утыра иде. Күз генә тия күрмәсен үзегезгә дип соклануларын белдерделәр. Бу сабыйны үз сөте белән имезәчәк әле ул дигәнемә ышанасыгыз килмәгән ие. Тели белеп теләсәң, сорый белеп сорасаң, Аллаһы Тәгаләнең кодрәте илә табигать ана үзе ярдәмгә килә. Минем тәҗрибәмдә син икенче кеше дип сөйләп китте Гизелбанат. Күрше авылда яшәүче Мөкаддисә апайның улы Салихҗан армиядән өйләнеп кайтканы. Килен бик җилбәзәк хатын булып чыкты. Баласын табуга ирен дә, баласын да ташлап, элек йөргән нәмәрсәсенә китеп тә барды. Баланың үрсәләнеп җылаганына түзә алмаган Мөкаддисә апабыз нишли дисез? Имшәгенә бал белән сөт өстен сылый да каптыра. Бала арып йокыга киткән арада мин массаж ясыйм. Сабый хакына 3 көн йөрдем мин аларга. Бала суырган арада бал калагы белән кәҗә сөте дә биреп алабыз. Суырыпмы суыра балакаем. Күршеләр ярдәме белән Салихҗан әнисен тәрбияли. Авыл хатыннары ниләр генә пешереп китермәделәр, рәхмәт төшкерләре. Ил төкерсә, күл була ди. Шулай итеп, 4нче көн дигәндә Мөкаддисә апабыз инде үз сөте белән имезә башлады. Үзе дә күрәеп, хәтта яшәреп тә китте әле. Авыр яшәделәр алар. Беренче килененең нигә сезгә бу кадәр хәерче дигәннәрендә күп ишетте ул. Балага яшь ярымнар булганда, икенче ире куалап чыгаргач, кире кайтып төшмәсенме теге? Салихҗаны күптән өйләнгән, өйдә корсагы тулып килгән япь-яшь килен, иң гаҗәпләнгәне, кайнанасы бала имезеп утыра. Башта ул аның үз кызы икәнен танымаган. Аннан соң баланың үзенә борылып, апа дигәнен ишеткәч, әйтергә теләгән сүзен әйтә дә алмыйча чыгып китәргә мәҗбүр булган.
Соңыннан өйдәге киленнең «Әнкәй, кая бара инде ул? Шәй генә булса да эшертеп җибәрергә кирәк булгандыр бәлки» диюенә: «Юк, кызым, үзенә тиешле шәйне бик тәмләп эчеп китте инде ул» дигән кайнанасы. Гәззәбану Саҗидәгә якынрак килеп: «Кая, сөте киләме соң?» дип дәшүе булды. Бала имчәгеннән аерылып матур итеп елмайды да, ике кулын суза-суза Гәззәбануга барасы килүен күрсәтте. «Кара әле, җаным, ниләр генә кыланмый, ничек алмыйсың инде сине?» дип Гәззәбану аны кулларына алды. «Менә шундый биләмче егет инде без, кемне генә күрсә дә ятсынуны белми ул. Нурисламым да шакката инде». «Нишләп ятсынмасын? Безне үз кешеләре икәнен сизгәнгә күрә генә шулай итә. Күрдек без аның төрле чагын, зиһенле малай ул», диде Гиззелбанат. «Анысы шулай инде. Авылда кем генә күрми калды икән аны, ай-һай. Бәби ашы китерүне сылтау итеп, эте дә, бете дә калмады инде. Ошамаганраклары булса, шунда ук акырып җылый башлый. Дөрес, балаларның барысын да үз итә», дип сөйләп китте Саҗидә. «Ахирәткәем, февраль ахырындарак Исламгалиеңә иптәшкә минем дә бәбием туачак, белеп торыгыз. Кендек әбиегез шулай ди. Нургалиең дә төшеңә шуңа сөйенеп кергән ди. Эй, хәерле сәгатьтә җаным, шатлык өстенә шатлык булып, я Рабби, Нургалиең дә кайтып җитсә, дип ахирәте өчен шатлануын белдерде Саҗидә. 1925 елның 22 феврале. Кышның инде соңгы көннәре булса да, ул әле тиз генә бирешергә теләми кебек. Иртәдән бирле тын гына йомшак кар ява. Көн кичкә авышканда Гәззәбану кәефсезләнә башлады. Килененең һәр хәрәкәтен тынгысызланып күзәтеп йөргән Зөлкамал каушап ук китте. «Балакаем, баядан бирле күзәтәм үзеңне. Тулгаклыйсың түгелме соң син? Теге бүлмәдә урын әзерләдем, шунда кереп ятсаң ие хәзер. Үзең керә аласыңмы, әллә булышыйммы?» «Рәхмәт, яусын әнкәй. Безнең эшләр шулайрак бугай шул. Нишләптер кызулый ук башлады бит әле бу. Әткәй Хафизны Нурисламнарга алып керсен. Саҗидәне монда җибәрсеннәр. Гиззелбанат апай да...» Калган сүзен әйтеп бетерә алмыйча эшен тотып эчке бүлмәгә юнәлде. Зөлкамал чөйдән бишмәтен генә эләктерде дә чыгып йөгерде. Шул арада бисмилласын әйтеп, Раббысына җиңеллек сорап ялвара, шунда ук: «И балакаем, булса да булыр икән түземлек. Кайлардан килә икән бу балага шул кадәр сабырлык, рәхмәтеңнән ташлама бер Аллам», дип капканы ачуга, бөтен кирәк ярагын кулына тоткан Гиззелбанат үзе пәйда булды. «Зөлкамал, үземдә керергә дип торадырыйм. Күрәм, агарып та киткәнсең. Зинһар, тынычлан, ашыкма, бераз туктап тын ал. Ә мин сезгә йөгердем». Гиззелбанат кереп җиткәндә, Саҗидә шунда иде инде. «Я, ни хәлләр? Мин аны ястү намазы алдыннан, я шул намаз вакытында табар дип чамалаганыем. Әле 2 сәгать элек кенә караганыем бит», дип Гәззәбану янына килде. «Ашыгасы иттеңме ни, җаным? Кая, карыйк әле?» «Әнкәй кайда? Мин ашыкмыйм. Малайдыр ул, пожалуй. Ай, хай җаным». Ул арада кендек әбисе барын да тикшереп, үзе дә тынычланып, Гәззәбануны да куркып каушап калган халәтеннән чыгара алды. «Бер дә куркырлык урын юк, бары да тәртиптә. Әле эшем кыргандай шабыр тиргә баткансың. Өстәвенә кайнанасы өчен борчылып ята бит әле. Әнә әнкәең дә өйдә сиңа баладан котылгач сыйларга дип тәмле әйберләр пешерергә әзерләнә. Ә син хәзер хәл җыярга тырыш. Сулыш алуыңны тәртипкә китер, кабаланма. Үзең кендек әбисе булырга җыенасың. Бу синең практик эшең инде, сынатма. Бәһәңне төшермә, җаным. Көчеңне тупла. Саҗидә, син салкын суга чылаткан тастымал белән тирләрен сөртеп ал. Алмашка тагын шундый бер сөлгә әзерлә. Кирәк булачак әле». «Ай, билемне үтәләй кисә бит». «Түз, җаным, түз. Алда кирәк, бик кирәк булачак, көчеңне әрәм итмә». «Бик авырта бит. Үтерепләр авырта». «Кемнеке авыртмый?» «Сезнеке авыртмый шул. Уф». «Эй, җаным, синеке шикелле генә түгел, әллә нинди авыртуларына да ихтә итми түзәрем. Ходаем миңа бу бәхетле авыртуларны бирмәде шул. Әллә кызганды, әллә кылган гөнаһларым». Ниһаять хәлиткеч вакытның килеп җиткәнен күрде ул. «Ай, җаным, үләм ич, үләм.
Нинди үлү ди ул, булмаганны, көчән, тагын, вәт рәхмәт төшкере. Шунда үзенә якыная барган балага, әйдә матурым, әйдә җаным, әниең бик көтә бит. Әнисе, тагын бер бик тырышып көчәнеп җибәрсәң, минем дә тавышымны ишетерсең диясе килә бит нарасыеңның. Кап-кара чәчен күрәм. Монда озак туру бик куркыныч, тына алмаячак. Ғәззәбану кендек әбисен ишетми дә кебек, коточкыч көчле авыртудан күзен дә ача алмый. Зөлкамал, Саҗидә, икегез ике яктан бераз күтәрә төшегез. Сезгә аркаланып каты итеп бер көчәнеп җибәрүе кирәк. Ай, бик кирәк. Ғәззә, ишетәсеңме мине? Тырыш җаным. Ниһаять ишетте Ғәззәбану. Нәкъ кендек әбисе кушканча тырышты. Менә шунда сабыйның бөтен өйне яңгыратып елап җибәрүе, әнием, аш күзеңне, күр мине, минем дә сине күрәсем килә дип елыйдыр кебек тоелды аңа. Әмма никтер күзен ача алмады. Кендек әбисенең Субханалла, тупырдап, булам дип торган егет бит бу. Төкле аягың белән балакаем дигәне колагына чагылып киткәндәй булды. Әмма ачык кына берни ишетмәде. Ул йоклый иде. Бу бик кыска вакытлы гаҗәеп тирән йокы аны икенче сихри дөньясына, Нургалия дөньясына алып китте. Ғәззәбану аннан бер кая китәргә теләмәде. Ул аңа Харисын күрсәтә. Нургалия икесен бергә кысып кочаклаган, икесен дә үбә. Нидер әйтергә тели кебек. Ғәззәбануның аны бик тыңлыйсы килә. Әмма аңа тагын кемдер дәшә түгелме соң? Кечкенә Нургалиемне алып кайттың бит җаным. Кыйган да куйган Нургалием бит. Мин тапкан Нургалиемдә нәкъ менә шушындый матур малай иде. Аш балам күзеңне. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтедер бу безләргә. Нургали исеме кабатлана торгач сискәнеп китте Ғәззәбану. Ғәзиздән ғәзиз бу исем Ғәззәбануның зиһененә яшендәй бәреп керде. Татлы йокысыннан уянып киткәндәй, кая Нургали, әле генә монда бит ул. Исән булмаса, нәкъ көннәрен туры китереп безнең янда йөрер. Сабыйыма җан ингән көнне дә, инде менә аны тапкан көнемдә дә безнең янда бит ул. Үзе еракта булса да, күңеле белән барында белеп тора. Ничек исән булмасын ди. Моннан соң да үзең сакла Ходаем. Сабыйларым хакына Нургалиемнән аерма мине, эй ғәзиз Раббым, диде. Кендек әбисе аның каршына килеп, менә ул синең кечкенә Нургалиең дип, Ғәззәбануны мөмкин кадәр тынычландырырга тырышып, баланы күрсәтте. Шунда елап басып торган кайнанасын күреп алды Ғәззәбану. Әнкәй, нигә җылыйсың? Җылама, әнкәй. Аллага шөкер, үзем дә, Харисым да исән сау. Нургали белән дә күрештек. Эй, күрсәгез аның сөенгәннәрен. Минем дә хәлем әйбәт. Харисымны имезергә дә вакыттыр инде. Нургали бик теләгән иде шул аның ир бала булуын дип, кайнанасының яшьле күзләренә текәлде. Һәм кемнедер эзләгәндәй як-ягына карап алды. Ир бала гынамы соң? Ул бит беткәнче Нургали. Рәхмәт, кызым. Булай булгач, аны күрергә әтисе ничек кайтмасын ди. Кайтыр, Аллаһы боерса. Харис дип исемне дә үзе бирде бит җаным. Йоклый әле ул. Уянуга имезерсең. Әмма үзең тәмам тынычланып бетмичә торып имезергә ашыкмалы, кызым. Иң элек синең үзеңә тынычлап ашап алырга кирәк. Атаң да борчыла. Тамагын карагыз, көндез дә рәтләп ашамады бит ул ди. Хәзер мин сиңа калҗалы кайнар шулпа кертәм. Бәби чәем дә әзер. Ахиретің табасы белән вак бәлешен ала кергән. Кендек әбие безнең баллы майлы корты үзеннән каламысың. Ә мин тизрәк өлгертим дип, куе сөт белән гел күкәйгә генә теше кыймак та салып алдым. Аша гына балакаем. Эй, әнкәй, рәхмәтләр яусын. Ул шулпаңның тәмле исе инде баядан бирле бурнымда. Ашамаган кая ул? Бәрәкалла, җаным, бик әйбәт. Ашаган малда өмет бар диләр. Ашар алдыннан менә бу тынычландыра торган иң файдалы үләннәрдән үзем кайнаткан төнәтмәне дә эчеп җибәрсәң, тәртибеңә 5 куябыз дип, баш очында кендек әбисе куанычыннан нишләргә белми басып тора. Ул да булмады, авыз суларыңны китерерлек хуш исле кайнар ризыкларын күтәреп, Зөлкамал да киреп җитте. Ғәззәбануны үзем ашатам. Ә сезгә өстәлне аш бүлмәсендә көйләдем. Бала йоклаган арада тәмләп кенә үз күчтәнәчләрегез белән дә сыйланып алыгыз әле. Рәхмәт, Зөлкамал апа. Мин лучше шушы ара буш ара дигәндәй баламны имезеп кирим.
ашыйсы килсә, бер дә түземлеге юк аның дип, Саҗидә өенә ашыкты. Керә-керешкә, Аллага шөкер, бары да бик әйбәт. Эй, Нурислам, ул баланы күрсәң син, белмим нишләрең икән. Беткәнче бала Нургали булган ул. Шушының кадәр атасына охшаса да охшар икән, Худайның рәхмәте, диде. Әтиемә охшаган малай, мин ишинде ул. Хафизны әллә ишетте, әллә ишетмәдеме? Саҗидә сөйләвен дәвам итте. Һай, аның матурлыкларын күрсәң, җаным, исләрең китәр, карап һич туймассың. Нәрсә, миннән дә матуллакмы ни? Балаларда була торган көнчелек ширенең көтмәгәндә Хафизда туа башлавы ниһаять өлкәннәрне сискәндереп җибәрде. Әллә нәрсә дә әйтмәдем шикелле бит, дип уйлады Саҗидә. Шулай да үзенең гаепле икәнен аңлады. Хафиз кинәт: "Минем әнине күләсем килә, әни янына чыгам", дип, ишек янында эленгән киемнәре янына ыргылды. "Бабай да әллә кая китте шунда", диде дә елый ук башлады. Нурислам кулындагы мәм дип утырган улын тиз генә Саҗидәгә бирде дә, инде киенергә дә өлгергән Хафизны иң башларыннан кочаклап алды. "Хафиз, балакаем, нишләвең бу? Мин сине авылыбызда иң акыллы малай дип йөргән булам тагы. Йөлсәң ни, ә мин синең балаң түгел. Әтием белән бабайны кыгына мин, белдеңме? Әнә синең балаң, Исламгали белән Тәскилә. Чыгам мин. Бабай да өйдәдер әле", диде дә ишеккә атылды. Сабыйның мөлдерәмә күзләрендә чагылган тирән әрнү һәм күз яшьләре Нурисламны шул кадәр тетрәндерде ки, аңа инде Хафизны тотып калуы һич мөмкин түгел иде. Өйгә җитәрәк, малай бабасын шәйләп алды. "Бабакаем, син мине алмага киләсеңме? Минем анда түгел, өйдә йоклыйсым килә. Әнине бик сагындым. Кечкенә бәбине дә күләсем килә. Ул гел әтием төслеме ни? Миннән дә матулмы ни?" "Кем әйтә, каян белдең?" "Шул Саҗидәгез инде. Бабай, син аны үзең күлдеңме соң?" "Кемне?" "Бәбине дим, бәбине." "Улым, аның әтиең кушкан бик матур үз исеме бар түгелме соң? Ничек әле ул? Онытмагансыңдыр ич." "Нишләп онытыйм ди, булмаганны? Халис ул, Халис." "Хей, син әле аны сакауланмыйча да әйтергә өйрәнерсең, Алла боерса. Хәзер энекәшеңә абый кеше булдың бит инде. Абый булып сакау булсаң, үнең көләр үзеңнән, аңладыңмы? Я, Харис дип әйтеп карале. Аннары әтиеңнең исемендә, минекендә, фамилияңне дә дөрес әйтергә тырыш, яме?" "Сиңа ансат, бабай. Әйтеп булса. Халрис. Халрис." Менә булдырасың бит, маладис, балакаем. Инде лысын да алып атсаң, Харис энекәшеңә чын абый буласың. Ну, әбиең белән әниең ничек кенә шаккатарлар әле үзеңә." "Бүген түгел, бабай, яме? Әбәбине бүген үк күләсем килә. Әнине дә. Әниеңне борчымый инде, ял итсен, йокласын. Бәбине дә иртәгә күрсәтермен. Бүген матурда түгел әле ул. Кып-кызыл. Ошамас та әле ул сиңа", дип, бала күңелендә ниләр туганын барында чамалап, зур түземлек белән тынычландыра алды оныгын. "Әйдә, балам. Бүген Нурислам абыйларыңда гына йоклыйк та, шулай килешкән идек бит. Иртәгә иртүк чыгарбыз." Үзе һаман бер сүзне тәкрарлады. "Ярый әле, улым, син булгансың. Син бит минем кечкенә Нургалием. Ә Харис энең гел сиңа охшаган. Үсәрәк төшкәч, икегезне бутап та бетерер әле әбиегез. Сине Харис дип, ә Харисын Хафиз дип. Әйе, бабай әйткәне аны дияр көннәрең алда әле синең." Сөенешеннән рәхәтләнеп көлде Хафиз һәм кинәт: "Эх, әтием дә кайтып килсә, ул чакта синең уллалың 3 була инде. Әби төсле үзең дә буталып бетәлсең әле, име бабай", диде. Шулай итеп, Гәззәбануның тагын нәкъ әтисенә охшаган икенче улы да дөньяга килде. Һәм шушы йортка күпме шатлык, күпме горурлык алып килде ул. Зөлкамалның чырайына алсу төскерде. Һәр ризыкның тәмен белеп ашый башлады. Зарифның да эшләре гөрләп барды. Кашкада чын чабышка аты булып, җыеннарда һәр елны беренчелекне яулый торды. Гәззәбану да Гыйззелбанат ярдәмендә тәҗрибәле киндек әбисенә әйләнде. Никадәр авыр булса да, инде Нургалинең башка кайталмаячагына да ышана башладылар кебек. Шулай да, өметсез шайтан дигәндәй, һәр берсе үзенчә хыял катнаш көтү белән яшәде.
Гәззәбануның бар юанышы, өмете Хафиз белән Харис булды. Нинди генә бәхетләр юрамады ул аларга. Ләкин шул көткән бәхетләренең берсен генә булса да күрү насыйп булмаган икән аңа. Авырлык илә югалтуларны бихисап күп күрсә дә, сабырлыгын җуймады. Һәр вакыт авыл халкына кирәклеген белеп һәм аның зур хөрмәтен күреп яшәвен ул Аллаһы Тәгалә тарафыннан үзенә җибәрелгән бүләк дип санады. Изге хезмәтендә остазына һәм үз кыйбласына тугры калды. Илгә килгән сугыш афәтләре һәм сугыштан соңгы ачлык, хәерчелек елларында бик авыр хәлгә калган чакларымда булмады түгел, булды. Түздем, күп түздем. Һәр нәрсәнең соңгы чиге булган кебек, түземлек дигәннәре дә мәңгелек түгел икән. Гәззәбану уй хатирәләргә чумды. Түземлегем тәмам төкәнгәч, бичарага ни чара дигәндәй бер көнне көндәшем Маһирәгә тоттым да хат яздым. Хатымда яшәүдән тәмам гарык булганымны, улларым белән Нургалине сагынуларымны, үземнең дә алар янына китәргә ашкынуларымны бәйнә-бәйнә тездем. Аллаһы Тәгаләнең кодрәте белән бәгыр кисәкләрем янына синнән алда миңа китү насыйп булса, догаңнан калдырма. Бәхил бул. Ә мин сиңа бәхил Маһирә дип тә язып куйдым бит әле. Ике дә уйлап тормыйча хатымны салып та җибәрдем. Җибәрүен җибәрдем, ә соңыннан үзем үкенеп бетә алмадым. Көндәшемнең әллә ачкынып бара инде бу хатын дип уйлавыннан шикләнеп, тәмам пошаманга төштем бит. Худайның бирмеш көне диген. Ай ярымнан Маһирәдән хат килеп төшмәсенме? Укыдым да шаклар каттым. Ул да минем төсле үк ялгызлыктан җанын кая куярга белмичә иза чигә икән. Ул да бигрәк тә әнисен җирләгәннән соң Нургалинең теге дөньяга үзе янына чакыртып алуын гына көтеп ята икән. Аның бу җөмләсе мине сискәндереп җибәрде. Без Нургалине исәндер әле дип яшәгәндә, ул аны теге дөньяда итеп күрә. Ул безгә караганда хәбәрдаррак булып чыга түгелме соң? Нидер белә? Әнигә безгә җиткерми? Миңа кайгы ярамас дип уйлавыннанмы? Нургалием бит әле минем хәләл ирем генә түгел, таш үзенә охшап туган алтын алмалар күк улларымның газиз әтиләре дә лабаса. Шулай булгач, Нургалигә минем хакым зуррак икәнне аңламаслык томана түгел бит ул, укымышлы хатын. Шулай да кызганып та куйдым үзен. Маһирәне әйтәм. Әнисеннән башка үзенә бәрәңге дә пешереп ашый алмаган килеш ничек көн итмәк кирәк? Уйладым да, үзебезгә кайтырга чакырып, тагын бер хат язып салдым. Юатырга тырыштым. Кемгә дә газиз анаңны югалту бик авыр. Маһирәнең авылга кайтуын үзем өчен дә теләгән идем. Ничек тә бергә җиңелрәк булыр кебек тоелды. Мәктәптә балаларны урысчага укытыр, скрипкә уйнарга өйрәтер, ә мин өй эшләрен карармын. Аз булса да акчасы да килер дип уйлаганмындыр инде. Мәктәп директоры да риза булганы. Тик нишләптер, никадәр генә көтсәм дә, җавап хаты да килмәде, үзе дә кайтмады. 3 айлап вакыт узганнан соң Зәкиянең кыска гына язылган хатын алдым. Исәнме, Гәззәбану апа? Сиңа һич көтелмәгән авыр хәбәрне язарга мәҗбүрмен. Бер көнне Маһирә апа мине үзенә чакыртты. Озак кына сөйләшеп утырдык. Нишләптер күңеле тыныч түгел аның. Шунда миңа нык кына ябыштырылган бер пакет бирде. Моны сак кына алып кайтып, Гәззәбану апаңның үз кулларына тапшыра алсаң, шиксез рәхмәттә калырым. Бу минем гызырым, ничек тә үтәргә тырыш диде. Мин ризалыгымны биреп хушлаштым, ләкин атна да үтмәде. Мин аның вафат булганын ишеттем. Ышанмадым. Эштән соң өенә киттем. Бик кызганыч, хәбәр дөрес булып чыкты. Урыны җәннәттә булсын. Әманәте миндә саклана. Тиз генә кайтып булмый, эштән җибәрмиләр. 2 айдан соң отпуск бирәбез, шунда кайтырсың диделәр. Күрешергә язсын. Сау бул. Бу хәбәрдән соң көне буе күземнән яшь китмәде. Никадәр көнләшсәм дә, әле ул исән чакта уртак сагыш белән янып көеп яшәүчеләр бу дөньяда 2 булганбыз бит. Инде мине Маһирәсез дә калдырдыңмы ни, Ходаем, дип еладым да еладым. Ул көнне гөнаһлы булып, хәтта намазларымны да укый алмадым. Аның төне дә төн генә булдымы соң? Йокы юк та юк инде.
Тоташ газаплардан узган гомер юлым, хәсрәтле көннәрем бер-бер артлы күз алдымнан үттеләр дә үттеләр. Маһирәнең бу юлы да миннән бәхетлерәк булуыннан янә көнләшеп куйдым. Нәкъ менә шул вакытта ишек белән мич аралыгының алгы ягында бер шәүлә күренгәндәй булды. Нургалием имеш. Йокламыйм да шикелле үзе. Шулай да аңа күңелемдә йөрткән бөтен үпкә сүзләремне әйтеп калырга кирәк, белеп торсын дип уйлыйм. Эй Нургали җаным, синең рухың түгәрәкләнгәндер инде. Маһирәң белән яңадан кавышкансыз икән. Улларың да яныңда, ә мин һаман сездән еракта, каңгырап йөргән ялгыз каз хәлендә. Исән чагында да мине сары сагышларга салып яшәдең бит җаным. Гәззә түзәр әле. Түзем бит ул дисеңдер инде. Түземлегем төкәнеп, югары оч Сылубикә төсле үземә кул салсам нишләрсең? Юк, юк. Аллаһым үзе сакласын. Тфу-тфу, әйттем исә кайттым. Син бит Сылубикәне дә авылда иң сабыр хатын дия идең. Аның да сабыр савыты тулы башкандыр җанашым. Иренең сугышта үлгән хәбәре авылда иң беренче аңа килде. Авыл халкы бик жәлләде үзен. Кемнәрдер мордар киткәннәрне зиратка кертергә ярамас дисәләр дә, кайнанасы янына илтеп җирләделәр. Күмгән чакта халык бернигә дә карамыйча тол солдаткага тиешле ихтирамны күрсәтергә тырышты. Эй Нургали бәгърем, сары сагыш, ачы хәсрәтләрең белән бергә юанычларында биргәнсең бируен. Таш үзеңә охшаган, сөйдергеч битиләре, малайларың өчен үзең дә беләсеңдер, рәхмәт тә укып яшәдем мин сиңа. Аллаһы Тәгалә разый булсын. Тик соңыннан әллә күпсендең инде, йөрәгемне суырып алгандай, аларны да үз яныңа тарттың. Синең соңгы бүләгең диеп сөйеп үстергән Харисымны гына булса да янымда калдырган булсаң дип әйтеп кенә өлгердем. Күз алдымда торган теге кара шәүлә тора бара гел Нургали төсенә кереп, өйнең теләсә кайсы почмагында пәйда була башлады. Күземне кая төшерсәм, ул шунда ап-ачык күрәм. Йөзе булай тыныч шикелле үзе. Йылмайып та куйганда әйтә, әмма күзләрендәге моңсулыкның тирәнлеге әйтеп бетергесез. Бер-бере безгә карап туя алмаган гашыйклар күпме шулай басып торганбыздыр әйтә алмыйм. Миндә куркуның әсәре дә калмады. Әллә шуны Нургалием дә сиздеме? Телгә килде генә бит җаныкаем, Худайның рәхмәте. Миңа да Маһирәгә дә рәнҗемә. Ул минем өчен üzелергә торган бары бер кыл гына иде. Üzелеп яратканым син, тик син генә булдың ди бит. Безнең янга килергә ашыкма. Синең үз дөньяң бар. Анда син күпләр өчен әле бик кирәкле кеше. Ата-бабамнардан калган нигезебезне дә саклый күрди. Моннан соң да тәмле ризыкларыңнан бүгенге шикелле мәхрүм итмә безне димәсенме тагын. Үзе инде үзе, тавышы да үзенеке. Тик миңа караганда кыяфәте белән күпкә яшь, матур. Бөтенләй әллә нишләп киттем. Ни дияргә дә белмим. Баскан җиремдә каттым да калдым. Ә ул миннән нидер көткәндәй карап тик тора. Телемне әйләндереп, ник бер сүз әйтә алыйм. Шулай да күңелем белән, эй Раббым, ишмаса бер генә сүз булса да әйтеп калыйм үзенә дип, Раббымнан тел ачкычы сорап ялварам, үзгәләнәм. Ниһаять, ниндидер көчләр бар вüҗүдемне кысып торган авыр кыршаудан ычкындырып җибәрмәсенме? Нургали бәгърем, күпме көттем мин бу очрашуны. Җылы сүзләрең өчен рәхмәт. Намазларымны да бүген укый алмадым шул. Худайым үзе ярлыкасын инде. Син дә гафу ит бәгърем. Сезне дә бүген дугаларымнан мәхрүм иттем шул. Кем уйлаган, барында белеп ятасыз икән бит. Синнән бер генә нәрсә үтенәм. Алып кит мине бүген үзең белән. Калдырма монда, газаплар илендә дидем дә, ике кулымны җәеп Нургалигә таба атылдым. Тик шунда ике арабызда куе томан барлыкка килде. Һәм Нургалием шул томан эчендә калып юкка чыкты. Ни булды бу? Әллә өнем, әллә төшем, әллә саташуым, тек яңлый алмадым. Бисмилламны әйтеп әкрен генә торып утырдым. Аннан Аятул Курси сүрәсен укып, бишле лампаны кабызып куйдым да, өемнең һәр почмагына күз салдым. Нургалием инде башка күренмәде. Җәһәт кенә тәһарәтемне алып, укылмый калган намазларымны укыдым. Барлык әрвахларым өчен инде көндәшем Маһирәне дә өстәп, узаклап дога кылдым.
Ни хәл итәсең? Аның үлемен дә авыр кичердем. Менә шул көннән башлап аны да догамнан калдырганым юк. Ходаем кабул кылсын, Нургалиемнең рухы шат булсын. Шөкер, үземнең дә күңелем тынычланып китте. Тик колагымның корырмандай шаулап торуы нигәдер көчәя төште. Кәрәшинем бетсә бетәр дип, утны сүндермичә генә урыныма барып яттым. Йокысыз үткән бу төнем дә хәтеремдә мәңге онытылмаслык булып уелып калды. 22 февраль. Төн. 1950 ел. Я Хода, 22 февраль Харис улымның туган көне бит бу. Исән булса, бүген аңа 25 яшь тулырые. Ә ул бары 19 яшендә үзенең туган көнендә хәлак булган. Üzülеп сөйгән яры калды. Сөембикә исемле, мәхәббәт алиһәсе диярлек кыз. Харисымның үлеменә ышанмыйча, һаман көтә. Үзем дә әлеге төнемә кадәр кайда гына булса да исәндер әле дип Нургалиемне 26 ел буе көттем. Бүген мин аның инде күптән җир куенында ятуына ниһаять инандым үзенең ярдәме белән. Беренче улым Хафизым 1939 елны армиягә алынды. Көнбатыш чик буенда хезмәт итте. Аның да 21 яшендә 1942 елны хәбәрсез югалуы турында язу килде. Нургалием дә 1924 елның җәендә бары 22 яшендә бер хәбәрсез югалганы. 1929 елны әткәйне кулга алдылар. Мулла абзыйны кулга алудан һәм мәчет манарасын кистерүдән саклап калырга тырышып, яклап чыкканы өчен. Фарук мулла белән икесен дә Себергә җибәргәннәр дигән ярым йорты хәбәрдән башка берни дә билгеле түгел. Шушы иң якыннарым, 2 улым, ирем вә кайнатамның җәсәде кайларда ятадыр, әле һаман билгесез. Әткәй өчен хәсрәтләнүдән йөрәге күтәрә алмыйча шул ук елны әнкәй дә күргәсе булды. 45-47 яшьләрендә генә бит әле алар да. Шулай итеп, бер үзем япа-ялгыз калдым. Терәк күршебез вә якын дустыбыз Нурислам сугышның беренче көненнән ахырына кадәр катнашып, 1945 елның 2 маенда хәлак булды. Ярый әле улы Исламгали исән кайтты. Мәрхүмә Зөмәрә Саҗидә ахирәтем бәхетенә тапкан икән бу игелекле баланы. Калган гомеремдә ул мине дә ярдәменнән ташламады. Нинди матур гөрләп барган тормышыбыз 20 ел эчендә пыран-заран килде дә бетте. Инде колхозыбыз да күтәрәмгә калган хайван кебек. Эшче куллар җитми. Сугышка алынган ир-егетләребезнең күбесе сугыш кырында ятып калды. Кире әйләнеп кайтканнарының да хәлләре ташка үлчим. Кайсы аяксыз, кайсы кулсыз дигәндәй. Авыл халкына терәк булырдай хәнифләр, фатихлар, укытучыларыбыз Габдрахман, Борһан, Зәки абыйлар кайта алмадылар шул. Алда тормыш рәтләнер әле дигән өмете дә юк бит аның. Сугыштан исән кайткан Мәхмүд белән Исламгали дә Донбасс шахталарына китсәк кенә бәлки гаиләләребезне саклап кала алырбыз дип сөйләшкәли башладылар. Хөкүмәтнең налогларын да аларны түләп кенә бетерерлекме соң? Үзем дә налоглардан котылыр өчен исән калган алмагачларымны җылый-җылый кистем. Әткәйдән калган 2 баш умартамны колхозга тапшырдым. Әткәй төсе итеп бик саклыйсы килсә дә, Исламгалиебез саклады. Әтиемнең васыятләре бит алар диеп, ничек итсә әйтә, хәзер дә саклавын белә. Сугышка киткәндә, улым, бердән-берем, бу йортта хуҗа булып хәзер син каласың. Ни кадәр авыр булса да, хуҗалыкның бөтенлеген сакларга тырыш. Әниеңнең уң кулы, тәскиремнең яклаучысы бул. Мин сиңа ышанып китәм дигән икән. Бәлки Хак Тәгаләнең кодрәте белән сугышта шәһид киткән әтисенең шул васыятләре саклап йөрткәндер аны. Ә менә заемнар дигәнен ач калсаң каласың инде, барыбыздан да мәҗбүри түләтәләр. Түләми генә кара. Сугышта ирләрен югалткан үткенрәк яшь хатыннарда читтә яшәүче туганнарына сыенып, ничек тә авылдан китү ягын карыйлар. Яшәүнең бер кызыгы калмады. Данлы җыеннары, пар атларда кунак төшерүләре, гашыйкларны кавыштырган кичке уеннары белән гөр килеп яшәгән авылның яме күзгә күренеп җуела бара.
Искереп туза барган йортлар, җимерелә башлаган каралты кура кемнең генә күңелен күтәрсен. Үзем хәзергә остазым Гиззел Банат ападан үзләштергән һөнәрем белән үз авылым һәм күрше авыл кешеләренә хезмәт күрсәтеп, аларның хөрмәтен тоеп яшәп ятам. Алдагысын Алла белә дигәндәй, тагын ниләр күрәсе бардыр. Улларым белән Нургалием төшләремә сирәк кенә керсәләр дә, алар миңа көч бирәләр. Ни генә эшләсәм дә, янәшәмдә йөриләр, күңелемне күтәрәләр. Ә менә Маһирә көндәшемне нишләптер ешарак күрәм. Начар да күрмим үзен, әмма бик моңсу, һәр вакыт ялгыз итеп күрәм мин аны. Кызганып та куям. Гомерем буе бер нәрсәгә аптырап яшәдем. Әбием әйтергә яраткан ил бирмәк, кан бирмәк, ир бирмәк, жан бирмәк дигән мәкаль әйтерсең лә гел минем өчен генә чыгарылган. Сөлектәй улларым ил өчен сугышта башларын салдылар. Үлеп яраткан ирем белән дә бары бер елда 2 атна яшәп калдым. Маһирә белән кушылмыйча, Нурислам шикелле ил өчен сугышта батырлар шәһәләк булган булса да, кимендә 21-25 ел бергә бәхетле, бик бәхетле яшәгән булырыйк. Нишләмәк кирәк? Мирхәйдәр Фәйзинең гүзәл Галия Бануы җырлаганча, Ходай насыйп итмәде. Бер көнне ниһаять Ташкенттан Зәкия кайтып төште. 3 дистәгә якын еллардан соң көтеп алган сөенечле дә, әмма шиктән тыш сагышлы да күз яшьләре белән кочаклашып күрештеләр алар. Беренче очрашкандагы 17 яшьлек Зифа буйлы, төскә биткә дә чибәр, янып торган Зәкиябез инде шактый ук тулы гәүдәле мөлаем бер ханымга әйләнгән. Гәззәбану аны тегеләй дә, былай да әйләндергәләп, сокланып карады. Шулай да балкып торган нурлы күзләренең бераз тоныклана төшүенә дә игътибарсыз кала алмады. Аның ялгыз калып 2 бала үстерүен, иренең сугыш корбаны булуын да ишетеп белә иде Гәззәбану. Ул гынамы әле, бер туган 3 абыйсы бер-бер артлы сугышта хәлак булганнар. Ялгыз калган авыру әнисен үзе янына алып китәр өчен кайткан икән. Иң якыннарыңны, газизләреңне югалтудан туган мәңге узмас кайгы хәсрәт берәүне дә бизәми шул дип уйлап, Зәкиянең хәл-әхвәлләрен сораша-сораша чәй әзерли башлады ул. Әмма кунагы аны бүлдереп, Гәззәбану апа, әйдә без болай килешик әле. Хәзер мин сиңа Маһирә апаның соңгы хаты белән әманәтен тапшырыйм дип, сумкасыннан шактый гына калын пакет алып бирде. Күрәсең, монда үзегез генә белергә тиеш булган серләр ятадыр. Юкса шушының кадәр үк итеп ябыштырмаган булырыя. Яна үз кулларына тапшыра күр, бу минем гызырым димәгән булырыя. Ул аны миңа ничек биргән булса, сиңа шулай тапшырам. Менә монысы күчтәнәчләрем белән сиңа кечерәк кенә бүләгем, зур итеп ал инде җаным. Хәзер мин Мәхмүтләр белән Саҗидә апаларның да хәлләрен белим. Ислам Галине дә бик күрәсем килә. Көн әле башландыгына, калганы төне белән бергә икебезнеке туйганчы сөйләшербез. Минем сиңа сөйлисе сүзләрем бихисап күп әле Гәззәбану апай. Зәкияне озатуга жүнленең жүнле инде. Вакыты тар булса да, шушыларны тапшыру өчен монда кадәр килгән бит әле. Бигрәк мәнле. Тынычлап үзең генә укы диде бит дип уйлап, кулындагы пакетны ачу хәстәренә кереште. Ачып җибәрсә, Гәззәбану ни күрсен? Әманәт дигәне Маһирәнең үзе язган Гүзәл Банат кыйссасы исемле китабы булып чыкты. Гиззел Банат апаның вафат булганын ишеткәч, көндәшенә тапшыру өчен дип Зәкиягә биргән. Зәкиянең сөйләве буенча, әманәтен тапшыргач, Маһирә үзе дә бары берничә көннән гүриясе булган. Китапны укып, Гәззәбану өнсез калды. Бераз тын алгач ашыкмыйча, һәр җөмләсен күңеленә сеңдерергә тырышып, кабат укыды да укыды Гәззәбану. Гарәп хәрефләре белән кулдан язылган, җиген-җиккә китереп, оста итеп төпләнгән бу китапны кулларында озак тотты әле ул. Остазы сөйләгәннәрдән һәр җанны тетрәндерерлек итеп китап яза алган көндәшенә сокланмый кала алмады. Ничек Нургалием яратмасын инде аны дип уйлап, Маһирәнең өстәлдә яткан хатына үрелде. Соңгы хат. Көндәшенең 30 елдан соң үзенә язылган соңгы хаты. Бу хатны шиксез кайгы хәсрәт дәрьясында,
Әнә батам, менә батам дип, инде фани дөньясын ташлап китәргә әзерләнүче кеше язгандыр дип, һич кенә дә уйламассың. Ул шул кадәр пөхтә, юлын юлга инҗеләр тезгәндәй матур итеп язылган. Икебез генә белергә тиешле шактый четерекле вакыйгалар турында да язган бит әле дип уйлап, Гәззәбану тиз генә эчке ишеген бикләп куйды. Сакланганны саклармын дигән. Хәзер кешеләр дә утыры үзгәреп баралар. Һәр нәрсәдән шик эзләргә, күпне ишетергә, күпне белергә тырышалар. Гүзәл Банат китабында сандыгына салып, бикләп куйды һәм хатны кабат укырга кереште. Исәнме, Гәззәбану? Сиңа сәламәтлек вә җан тынычлыгы теләп, күптән җибәрергә теләгән сәламнәремне күндерәм. Үзем һаман шул искечә җан асрап яту. Тагын бик якын бер кешем Гиззел Банат апаның үлем хәбәрен авыр кичердем. Урынын җәннәттә әйләсә иде Ходаем, авыр туфрагы җиңел булсын. Гаҗәеп акыллы, затлы, иллә дә сөйкемле вә мәхәббәтле апа иде. Нинди зур гыйлем иясе дә иде бит әле ул. Сез Ташлыярга киткәч, мин күбрәк аның янында булырга тырыштым. Менә шунда без икебез дә моңарчы бер кешегә дә мәгълүм булмаган эш серләребезне бушатыштык та инде. Аның үтәдән үтә газаплы серләре ачылган ошбу китапны инде үзе гүриясе булгач, сиңа, фақат сиңа җибәрүне кирәк дип таптым. Син аның иң хөрмәт иткән дусты да, тугры шәкерте дә. Хәзер китапның язмышы синең кулда. Шулай да, минемчә, күпмедер еллар узгач кына үз әманәтең итеп, Мәхмүд белән Мәфрүзә кулына тапшырсаң, дөресрәк булмас микән? Авыл халкы өчен бик кадерле вә хөрмәтле кеше булды бит ул. Гәззә, менә нәрсә. Соңгы вакытларда миндә сәер генә уйлар туа башлады. Нургалиебез исәндер кебек, кайдадыр чит җирләрдә яшеренеп яшидер кебек. Шушы уйларыма әйтерсең лә ишарә, сәер генә төшләр дә күргәлим. Әле менә кичә генә дә Нургалинең синең янга кайтканын, синең белән күрешкәнен, хәтта икегезнең кочаклашып үбешкәнегезне дә күрдем бит. Көнләшеп тә куйганмын икән. Монысы инде нәкъ көндәшләрчә. Как казау сезнең янга авылга кайтам дип ашыга мин дә җыена башладым. Әмма әнием, юк кызым, синнән башка мин нишләрмен? Мине ялгыз калдырма дип яныннан җибәрми икән. Эй җаным, әтием исән булса, булай эшләмәс иде. Киресенчә, хәтта мине үзе озата барыр иде әле дип, әниемә шактый дорфа, гомердә булмаганны үпкә белдергәндә уянып киттем. Йокым качты. Нәрсә бу? Төшләремә анысы артык гаҗәпләнмим дә. Мондый төшләр инде беренчесе генә түгел. Ялгызлыктан, üzülеп сагынулардан дыралар. Исәндер дигән уйлар кайдан килә? Әллә күкләрдән Җабраил фәрештә аркылы иңдереләме? Шулай да булырга мөмкин түгелме соң? Уйлап карачы. Раббыбыз каршында безнең ни гаебебез вә ни гөнаһларыбыз барсын, Гәззәбану? Нигә исән булмаска тиешсең әле ул? Мин инде ничәмә еллар Нургалиемнең рухына багышлап дугалар кылып яшәдем. Япа-ялгыз яшәүдән, гомумән фани дөньямнан туюларым да, Раббым бер үк ярлыкасын, шул мәңгелек йортыбызда тизрәк Нургали янында буласым килүдән генә иде бит. Менә шулай уйланып йөри торгач, инде югалтыр бер әйберем дә калмагач, Аллага тапшырып, тикшерү органнарына гариза яздым. 1924 елның 29 июлендә кулга алынган әтием белән иремнең эссез югалуларына аңлатма бирүләрен сорадым. Әлегә бер төрле дә җавап юк. Әмма халык арасында төрле сүзләр йөри. Тиздән халыктан яшерелгән бик күп нәрсәләр ачыкланачак икән дип сөйләүчеләр дә бар. Син ничек тә Биби Җамал әби гомерен яшәргә тырыш. Олуг мәхәббәтегез хакына бәлки сезгә күрешү насыйп итәр, Ходаем. Мин тарталмам инде, бик бетерештем. Шулай да хезмәтемә түләүне нык киметсәләр дә, әлегә эшләп йөрим. Шунсыз мөмкин түгел. Аның пенсия дигәне дә ташка үлчим булыр инде, күрергә язса әле. Мине белгәннәргә, Саҗидә белән Тәскирәгә, Мәхмүд белән Мәфрүзәгә, җырчы кызыбыз Җәмиләгә кунак апалары сәлам җибәргән диярсең. Тагын бер үтенешем, минем исемнән Гиззел Банат апабыз өчен садака биреп, Коръән укыта алсаң, мин бик шат булыр идем. Алдан ук рәхмәтләремне белдереп, исәнлек белән озын гомерле булуыңны теләп, көндәшең Маһирә.
Сиңа остазың Гиззел Банат апа эчендә яшәргә кирәк әле, ишетәсеңме? Иртәрәк китте бичара.